Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. КамАЗ стадионында капиталь ремонт үткәрелә, бирдән нинди үзгәрешләр көтәргә? Йорчолда яшьләр көне булачак, шоулар һәм шәһәр кунаклары өчен нәрсәләр әзерлиләр? Бүген Фаил Камаевның вәкаләтләре туктатылды. Аның үз теләге белән отставкасы Тукай район депутатлар советында каралды. Карар бер тавыштан кабул ителде. Исегезгә төшерәбез, районның элекеге башлыгын 18 апрельдә тоткарладылар. Аңа 1 миллион сумнан артык ришвәт алуда гаепләү белдерелә. Фаил Камаев әле дә СИЗОда кала. Рөстәм Закиров район башлыгы вазифаларын вакытлыча башкаручы итеп билгеләнде. КамАЗ стадионында капиталь ремонт үткәрелә, төзүчеләр капламны яңарталар. Моннан тыш дренаж һәм яңгыр канализациясе төзекләндереләчәк, идәннәрне җылыту челтәрләре урнаштырылачак һәм территория төзекләндереләчәк. Бу максатларга республика бюджетыннан 115 миллион сум акча бүлеп бирелгән, тулырак калдагы материалда. Хәзерге вакытта уңдырышлы катламның өске катламын алу, су агызу һәм дренаж системасы буенча эшләр тәмамланган. Сейчас ведутся работы по укладке геомембраны кудрей и также первый слой из щебня фракции 5-20. Работы ведутся согласно графику. Башта катлам бара, аннары вакташ, ул суны әкрен үткәрә, шуннан соң вакташ һәм мембранның зур катламы барлыкка килә. Мы в какой-то мере зависим от поставок из-за рубежа. Надеемся, что все сложится в части самого покрытия. Ну а все работы, которые сегодня производятся, они производятся из отечественных материалов, да? Поэтому в данном случае... И эта мембрана, это тоже отечественная. Бу төр эшләр тәмамланганнан соң гына төзүчеләр ясалма ширәм җыюга керешәчәк. Аны Италиядан алып килергә тиешләр, катлам уникаль. Оно своего рода уникально своим амортизирующим наполнителем. То есть амортизирующий наполнитель это смесь коры пробкового дерева, кокосового волокна, гранул термопласта, который в своей массе достаточно связанная структура. Август башында ук барлык эшләрдә тәмамланыр дип планлаштырыла, һәм футболчылар өй уеннарын үткәрә алачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолда работа России мөмкинлекләр вакыты ярминкәсенең икенче этабы узды. Монда шәһәрнең ире предприятиеләре, мәгариф учреждениеләре, эшсезләр эшен алыштырырга ниятләгән гражданнар, студентлар, чыгарылыш укучылары катнашты. Ярминкә 14 майданчыкта узды. Ире предприятиеләр минималь күләмнән 250 мең сумга кадәр хезмәт хакы белән 1500-дән артык вакансия тәкъдим итә. Нужен слесарь на установку тентов, на автомобильную продукцию швея, который из брезента шьет пологи, ну и грузчики на склад, потому что все равно много продукции отгружается. 7 санлы майданчыкта контракт буенча хәрби хезмәт турында мәгълүмат алырга мөмкин иде. Будущие военнослужащие, которые хотят подписать контракт с Министерством обороны, им предоставляется 195 тысяч рублей от России, 505 от Республики Татарстан тысяч рублей, это 800 тысяч рублей первоначальная выплата. Также предоставляются льготы детям, то есть бесплатное питание, проезд, наш город предоставляет. Шулай ук һәр балага һәм бәлик булган гаилә әгъзасына бер тапкыр бирелә торган социаль түләү, мәгариф учреждениеләре укучыларына кирәкле һөнәрләр буенча укыту программалары белән таныштыралар, мастер-класслар үткәрәләр. Мәсәлән, укучыларга VR күзлекләр ярдәмендә виртуаль дөньяга чумарга һәм детальләрнең ничек төзелгәнен белергә тәкъдим иттеләр. Там различные детали, состоящие из различных компонентов, то есть с помощью указателей на джойстиках мы можем кликнуть на определенный компонент. Слева будет описание компонента, что он отвечает. И таким образом, то есть учащиеся могут посмотреть, то есть понять, из чего состоит деталь. Шолда эшсезлек дәрәҗәсе түбән булып кала. Безнең шәһәр предприятиеләрен кадрлар белән тәэмин итү мөһим ди Россия эше кадрлар үзәге белгечләре. Только за эти годы создано более 9,5 тысяч предприятиями ТОР создано рабочих мест. Конечно, у нас не хватает кадров, это естественно, потому что строятся, открываются новые заводы, создаются новые рабочие места. В городе экономика растет. Бөтен вакансияләр ярдәмендә үз эшләрен ачарга теләүче чаллылар ярдәм чаралары буенча консультация ала алды. Шулай ук Түбән Кама предприятиеләре белән онлайн форматта әңгәмә уза алдылар. Лилия Гатина, Лесен Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар.
29 июньдә шимбә көне Йоршолда яшьләр көне үтәчәк. Бәйрәм Шулман проспектынан Хасан Туфан буйлап Йор буе паркы мәйданына кадәр дәвам итәчәк. Чаллар һәм шәһәр кунаклары өчен нәрсәләр әзерләгәннәр. Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. 16 сәгатьтән яшьләр кварталы интерактив майданчыклары эшли башлаячак. Чаллы халкы өчен барысы да үзләре күңел ачу майданчыгы, яшь дизайнерларны пропагандалау майданчыгы һәм арт очрашу проекты көтә. Шулай ук авто һәм мото күргәзмә, велофест, мәктәп отрядлары арасында лазертаг буенча беренче турнир һәм интерактив чаралар оештырылачак. Выставку автомототехники представит более 100 единиц техники, в том числе мотоклуб «Ночные волки», автоклубы «Топ Карс», «Маскар», покатушка 4×4, ретро-клубы «Челны», «Автозвук». Жители и гости нашего города смогут сделать фотографии с автомобилями модельного ряда КАМАЗ. Более 30 автомобилей из самых разных городов нашей республики примут участие в соревнованиях «Автозвук». Бәйрәмнең хедлайнеры булып популяр Галибри Мавик дуэты булачак. Бәйрәм салют белән тәмамланачак. До 150 тысяч человек посещает ежегодно. Это яркое событие, это яркий праздник. Поэтому все силы и средства будут направлены на то, чтобы вместе с нами, с нашими управлениями, подразделениями организовать этот прекрасный праздник. Искәртеп узабыз, бу көнне 10 сәгатьтән 23 сәгать 30 минутка кадәр Хасан Туфан проспекты буенча 2 юнәлештә дә Шулман проспектыннан Раскольников урамына кадәр һәм Раскольников урамы буенча Рәис Биляев проспекты белән киселешкә кадәр хәрәкәтне чикләү планлаштырыла. Лилия Гатина, яңалыклар. Yol künləri satып алулар вакыты шимбә көнне сез җәйге ярминкәгә барып кайтырга өлгерәсез. Сатучылар бөтен Россиядан меңләгән товар алып килгән. Урын элеккегечә калам павильон 32-нче комплекста Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан. Җәйге ярминкә кибетләренә буш кул белән китеп булмый, барысы да яңа, сыйфатлы, иң мөһиме табигатьнең файдалы әйберләре. Бу Камчаткадан килгән диңгез деликатеслары, хуш исле шифалы бал, Себер җиләгеннән киселләр һәм морслар, кулдан эшләнгән абхаз сырлары, яңа сыгылган гранат согы, Удмуртиядән фермер майлары, балачактагы кебе хәлвә, һава торышы сюрпризлар күрсәтә. Шуңа күрә бирдә фин курткалары, автор баш киемнәре, уңайлы аяк киемнәре дә бар. Ирләр турында да онытмаганнар. Аларга күлмәкләр һәм футболкалар алып килгәннәр. Юр сыйфаты Беларус текстиле ярдәмендә уңайлырак булачак. Җәйге ярминкә барыгызны да көтеп кала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. iStudio – федеральная сеть по продаже техники Apple и не только. Скидки до минус 25%. Рассрочка, трейд-ин, кэшбэк и подарки к каждой покупке. Ждем вас по адресу: Набережные Челны, проспект Мира 3, торговый квартал, 1-й этаж. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматологии «Улыбка». 39 23 23.